Хәерле көн, коллегалар. Гаилә мәчете оештырган бәйгеләр турындагы матбугат конференциясын башлыйбыз. Безнең спикер Рөстәм хәзрәт Хәйруллин, гаилә мәчетенең имам хатыйбы. Һәм аннан беренче бәйге турында сорыйсы килгән иде. Нәселебез шәҗәрәләре конкурсы турында. Бу ни сәбәпле оештырыла һәм моның максатлары нәрсәдә әйтеп китсәгез иде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хөрмәтле дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ин беренчедән дугадан башласа килә иде, чөнки без сезне белән минемчә бик мөһим шул җилле, карлы көн булса да, Алла Тәала халкыбызга ярдәмнәрен бирсен һәм бүген уразага 100 көн калды. Менә ураза хатлы, ураза башына хатлы 100 көн. Аллаһның рәхмәте белән шушы приказга хатлы 100 көн дигән шикелле. Әлбәттә, без хәзрәтләр, имамнар, мугаллимнәр, муллалар даими рәвештә туганнарны белегез дип, туганнар белән аралашыгыз дип, туганлык җипләрен үзмәгез дип вагазлыйбыз. Һәм шушы туганлык ул җәмәгатьул муслимин шәҗәре белән бәйле. Әгәр дә ки без туганнарны белмәсәк, шул ук әбиләребезне, бабайларыбызны, без 2 туганнарын, 3 туганнарын, 4 туганнарын, туганнарыбызны да белә алмыйбыз. Һәм шул нияттән яшьләребез, безнең яшь гаиләләр, безнең үсмерләр шушы үз тамырларын белсеннәр, үз исән булган хәзерге вакытта яшәгән туганнарын белсеннәр дип нишли алабыз микән дип уйлагач һәм тәкъдимнәр булган иде, чөнки без кулыбызга берничә шәҗәрә, берничә китап эләккән һәм бик мөһим, бик әһәмиятле китаплар, бик әһәмиятле шәҗәрәләр һәм халкыбыз белсен дип, халкыбыз кызыксын дип, яшьләребез дә өйрәнсеннәр дип шушы конкурсны игълан итәргә булдык. Шушы конкурста күпме-күбрәк күрәсез положенияларын укый алсагыз, хәтта кулдан да яса алса, хәтта интернеттан шул компьютерга утырып ясый алса, ул катнаша ала һәм катнашсын һәм булсын, һәм иләрендә дә сакласыннар, шул ук вакытта конкурста катнашсыннар һәм иншаллаһ бүләкләрен алсыннар дип шул теләктән шуны оештырган идек. Шулай ук сезнең икенче бәйге Сөембикә энеләре һәм сеңелләре бу хакта да аңлатма биреп китсәгез иде. Алла Тәала разый булсын аны оештыручылардан, чөнки менә аны Алла Тәала разый булсын ул Эльмира апа, Адиятуллина кемнәрне без монда көткән идек, килә алмадылар. Шулай ук Сирина апа, Шаги Мардановлар, алар менә 21 ел дәвамында шушы бәйгене уздыралар. Алла Тәала кабул кылсын һәм ул бәйге төрле мәчетләрдә үтә иде. Менә үткән ел бәйгесе ул Мәрҗани мәчетендә үткән иде һәм алар елда шулай урыннарын үзгәртеп башка бер площадкаларда уздырырга дип торучылар белән тәкъдим иткәч, хәзрәт сезнең мәчеттә, гаилә мәчетендә шуны уздырсак дип шушы тәкъдим иткәч, әлбәттә без шатланып шушы тәкъдимне кабул иткән идек һәм шушы Алла Тәала разый булсын. Менә 21-нче тапкыр мәчетебездә үтсен иде ул. Каяшың шулай ук ин бәләкәй балаларыбыз да үскән, хәтта 18 яшьлек тә кызларыбыз да, җегетләребез дә шушы конкурста катнаша алалар. Һәм аны без газетабыз аша, мусульманнар газетасы аша игълан иткән идек. Шушы газетада аның сораулары язылган һәм шушында һәрбер яшькә карап, мәсәлән, 4 яшьтән алып 11 яшькә хатлы, 11дән 14кә хатлы, 14тән 18гә хатлы нинди сораулар булыр, бөтенесе язылган. Шушы газетны мәчетләрдә язылып, мәчетләрдә алып була. Кая ул нәшең шунда без үз балаларыбызны әзерләп катнашыйк. Тәкъдимнәр булган иде. Хәтта Татарстаныбыз районнары да тәкъдим белән чыктылар, катнашабыз дип. Шул ук вакытта чит төбәкләрдә, мәсәлән, Самара өлкәсе чыкты, Киров өлкәсе чыкты. Һәрберсен көтәбез, һәрберсе Алла бирсә килеп, катнашып, бүләкләрен алып, шушы иләренә кайтсыннар һәм теләктән бер теләк шулай ук балаларыбыз яшь вакыттан ук динебезне өйрәнсен һәм бу ел Диния нәзарәтебез тарафыннан Мәрҗани елы дип игълан ителгән һәм шуңа күрә шушы үткән елларга караганда шушы сорауларга без Мәрҗани турында да сорауларны күбрәк итеп куйган идек. Шушы сорауларга да безнең балаларыбыз белеп, кемнәр ул безнең галимнәребез дип катнашсыннар дип теләгән идек.
Сез катнашуның тәртибен, ике конкурста да катнашуның тәртибен аңлатыбрак китсәгез иде, тагын бер менә катнашырга теләгән кешеләр аптырап калмасын өчен, алар нишләргә тиеш? Мәсәлән, һәр кешедә бит бу газета булмаска мөмкин, кайдан ул ала бу положениеләрне, шул хакта сөйләп китсәгез иде. Әлбәттә, беренчедән ул положение безнең мәчетебезнең гаилә мәчетендә бөтен ширтәлләрдә, ягъни интернетта гаилә белән безнең мәчетебез белән нәрсә бәйләнештә бар, ул сайтларыбыз, ВКонтакте, башкалар да бөтен җирдә шул положение куялачак һәм куялган, һәм сез аны карап укый аласыз икесендә. Шушылардан мәсәлән, нәселебез шәҗәрәсе безнең мәчетебезнең почталарына электрон форматта, хат белән кагаз форматында аны җибәреп була, һәм без аның нәтиҗәләрен 9 майга багышлап, шушы 9 майга якынрак, ягъни майга хәтле апрель айының ахырына хәтле аны җибәрегез, без аларны кабул итеп, шуны карап, һәм иншаллаһ аннары шушы урыннарын билгеләп куябыз, һәм 9 май тирәсендә бөтен призлы урыннарын алган кардәшләребезне җыеп, хәтта сорауда килә, башка милләт кешеләре катнашса ярыймы? Әлбәттә ярый, чөнки без татулыкта, дуслыкта яшибез, һәм башка милләт кешеләр, башка дин кешеләрдә катнашса без каршы килмибез. Бу шәҗәрә буенча. Шул ук Сөембикә энеләре турында аны шушы 31 май сагат 9-га мәчеткә килеп регистрацияны балалар үтәргә тиеш, һәм мәчет ул аның адресы Казан шәһәре, Совет районы Мухтасибаты, Файзи урамы 2-нче өй, гаилә мәчете. Шунда килеп бала регистрацияны үтеп, шушы конкурста катнаша ала. Ягъни иртән үк кайбер менә чит төбәкләр алар иртән үк списокта җибәрәләр, башкалар шушы списокларында нәрсәләрендә иртәрәк җибәреп була. Ләкин нәкъ 31 март көне килсәгез, анда да ала бирсә кабул итәбез. Сорауларга күчик. Бер соравым бар иде, Рөстәм хәзрәт, бәйгедә катнашучыларга нинди бүләкләр каралган, шуның хакында да әйтеп китсәгез иде. Әлбәттә, ул әзрәк сәрдә булып калсын. Чөнки без өйрәндек, менә батырлар, Сабантуй батырлары бар бит. Алар баштан нинди бүләк микән? Бу район нинди бүләк куя, теге район, республика нинди бүләк куя, бармыйм дип. Шуңа күрә монда иң беренчедән әлбәттә бүләкләр булыр, яхшы бүләкләр булыр, ләкин ул сәр булып калсын. Иншалла, теләк җәмәгать менә без ниятләребезне үзгәртмик. Безнең ниятләребез нәрсә бу? Киләчәк буын әдәпле, тәртипле, үз тарихын, үз мирасын, үз шәҗәрәсен, үз нәселләрен белә торган буын үссен дип, шул нияттән без керәбез. Әлбәттә, бүләктә бирмәгәннәр дип үпкәли торган бер кеше дә булмас, Аллага шөкер. Иншалла, бер хәтта урынны алмаган кеше дә бүләксез китмәс дип өметләнәбез. Шулай менә тарихи яктан сез менә әйтеп китсәгез иде, әһәмиятен менә бу конкурсларның, бу безнең менә татар тарихын өйрәнүдән нинди дә булса теге бер үсешкә китерер дип уйлыйсызмы, шушы шәҗәрәләрне өйрәнү? Әлбәттә, ул тарихын белмәгән кешедә киләчәк юк, һәм шуңа күрә без милләт шикелле үз тарихыбызны белмәсәк, безнең киләчәк юк. Алла Тәала сакласын иде, бәрәкәтләрен бирсен иде. Шуңа күрә шәҗәрәгә менә тукталсак җәмәгать, ул менә һәрбер гаилә, минем гаиләм гади дип уйламыйк җәмәгать. Менә һәрбер гаиләнең үз тарихы, һәрбер гаиләнең үз мирасы. Мәсәлән, шушы сәбәпче булган менә Сирина абыстай Шәгимарданова, кем менә безгә килеп үз шәҗәрәләрен күрсәткән, аны мисал итеп китереп була, аның әтиләре шушы сугышта катнаша, һәм сугыштан соң кайткач үз авылында мулла булып тора, хәзрәт булып тора. Хәзрәт булып тора, һәм шушы ярамаган вакытта халыкка динне, вагазны тарата. Һәм хәтта язу шушы аудио электеге ленточный бобинада язылган, ничек ул мәүлидләрен уздырган, ничек ул Коръәннәрен укыткан, ашларын уздырган шушы язмалар да бар икән.
Шуңа күрә җәмәгать минем нәселем гади генә икән дип уйламый, чөнки һәрбер нәсел ул үзенчә һәм һәрбер нәсел ул тарихны саклый торган. Әгәр дә шушы сезнең нәселегез булмаса, безнең гомумән татар халкы да булмас иде. Безнең гомумән тарихыбыз да булмас иде. Шуңа күрә һәрбер гаилә тарихы ул бик әһәмиятле. Һәм үз гаилә тарихларын өйрәник, оялмыйк. Һәм хәзерге вакытта Аллаһка шөкер, менә шушы шәҗәрә бәйгесенә багышлап без берничә түгәрәк стәлләрен уздырган идек. Менә монда да шушы безнең профессорларыбыз, докторларыбыз килә алмаган, шушы җил кар аркасында Алла Таала хәйрен бирсен, хәйре белән килсен, шушы хауф хәтерләрен китермәсен, кайгыларын китермәсен. Менә алар белән түгәрәк стәл уздырганда да күп кенә сораулар биргәннәр. Менә мәсәлән, мин үз гаилә тарихымны белмим. Әтиләрем яшь, әниләрем яшь, бабайлары юк, аны каян табырга? Әти, әни яшь булгач, үз әби бабайнан исемнәреннән башка бер нәрсә белми. Һәм җәмәгать Алла Таала разый булсын, һәм шуңа күрә без шушы шәҗәрә бәйгесенә берничә менә безне белән бергә уздыручылар, шул ук архивлар, музейлар, башкаларын да чакырабыз. Алар да безне белән бергә катнашсын. Нәрсәдән өченки, менә хәзер Алла Таала разый булсын, архив шундый услуга тәкъдим итә, хәтта безнең Татарстан архивы башка, чөнки Татарстан ул элек бүленгән иде, яртысы Ульянга карый иде, яртысы Уфага карый иде, яртысы Самарага, Оренбургка карый иде. Менә төрле төбәкләрдә безнең архивларыбыз сакланган. Һәм шушы архивларга әгәр дә ки без шушы бабайның исемнәрен һәм кайсы авылда, кайсы елны туды беләбез икән, без аларга заявка биреп җибәреп, аның тамырларын таба алабыз. Аларның тамырларын таба алабыз, хәтта менә авылыбызда хәзер хәтерләмиләр инде әби бабайларын, әти әниләре кемнәр булган, аларның әти әниләре кемнәр булган. Аны архив, Алла Таала разый булсын, хәтта аннары Мәскәү архивларына да хәбәр итә алабыз. Мәскәү архивы ул күбесенчә, ничек безнең архивта, күбесенчә хәзер цифр форматында, ягъни заявканы биргәч, алар шушы заявкага безгә җиңел генә җавап бирәләр. Җавап бирәләр. Шуңа күрә мин катнаша алмыйм икән дип борчылмагыз. Мин җиде буынны белмим бит, катнаша алмыйм дип борчылмагыз. Сөембикә энеләре һәм сеңелләре 21-нче тапкыр үткәрелә. Быелгы бәйгенең үзенчәлеге нәрсәдә? Үзем менә гаилә мәчетеннән имам хатыйбы булгач, ин беренче үзенчәлек ул безнең өчен, чөнки без аны шушы уздыручылар белән аларга кушылып, беренче тапкыр үзебез дә уздырабыз. Үзебез дә уздырабыз. Һәм менә ничек әйткән идем, быел Диния нәзарәтебез тарафыннан мәрҗәни елы дип игълан ителгән, һәм шуңа күрә без шушы безнең мәрҗәнигә һәм аның яшьтәшләренә, аның янында булган галимнәренә дә күбрәк игътибар бирергә тырышабыз, аның тарихларын да өйрәнсеннәр дип. Рәхмәт, һәм тагын бер сорау. Әлеге бәйгеләрнең төп критерийларын тагын да ачыклап китсәгез иде. Рәхмәт. Бу Сөембикә энеләре һәм сеңелләре турында төп критерий әз генә дин турында бала белсә дә, ул шушы конкурска килсен. Хәтта бер нәрсә белмәсә дә, сез шушы сорауларны газеттанмы, социаль шертәлләрдәнме табып, үз балаларыгыз белән утырып, мәсәлән, менә 4-тән 10 яшькә хатлы сорау, үз динеңне беләсеңме? Бала инде әлбәттә мин мусульман дип әйтә ала, мин татар, мусульман дип әйтә ала. Ислам динегез, динең сүз нәрсәне аңлата? Ислам сүзе нәрсәне аңлата? Ислам тәрҗемә беләбез, ул тынычлык, ул сәламлык, ул бер-береңне рәнҗитмәү, бер-береңә ярдәм итү дип, менә шушы бала бәләкәй чагыннан ук өйрәнсә, Алла бирсә үскәч тә, әнә төрле террористик нәрсәләрдән дә ул ерак булачак дип өметләнәбез. Шуңа күрә ул бәләкәй чагыннан ук менә шушы нигез анарга салына. Шушы сорауларга менә һәрберегез үз балаларыгызны да әзерләп, әйдә әле кызым, улым, шулар булай икән, бу динебез икән. Чөнки бу файдалы әти-әнигә дә булыр. Хәзерге әти-әни, алар да кайберләр әле динебездән ераграк, шуңа күрә әти-әни дә шушы үз баланы шушы бәйгегә әзерләгәндә дә үзе дә әзрәк өйрәнер. Үзе дә, мәсәлән, сорау. Дин бәйрәмнәрен беләсеңме?
Ул курбан, ураза, мәүлид, башка, ул әти әнигә дә әзрәк өйрәнергә. Каралы, безнең бәйрәмнәребез дә бар икән. Каралы, мин балама яңа елда да бүләк итәм. Шушы безнең дин бәйрәмнәрендә дә үз балама бүләкләрен бирим әле, балам да шуны өйрәнсен әле дип. Шуңа күрә ул менә төп нигезләре шул. Хәтта намаз укыса да, укымаса да, динебезне белсә дә, белмәсә дә, менә хәзер светский гаилә дип әйтәбез. Шушы светский гаилә балалары булса да, катнаша алалар һәм катнашсыннар, һәм елда без менә практиканы карадык. Елда шушы гади гаиләдән күбрәк итеп катнашалар. Мусульман гаиләләренә караганда, теге кемнәр уже әти, әнисе дә, әби, бабасы да намаз укыган гаиләгә караганда да. Шуңа күрә килегез, катнашыгыз, беренче урыннарны алыгыз һәм бүләксез китмәссез ала бирсә. Әлеге ике бәйгедән дә шәхсән үзегез өчен нинди нәтиҗәләр көтәсез? Без гаилә мәчете булгач, безнең төп теләк исеме җисеменә туры килсен. Нәрсәдән өченки гаиләләр белән без эшләргә тырышабыз. Һәм төп теләк, һәм төп нәтиҗә безнең гаиләләребез үз тарихын белсен. Үз әдәпләрен, әхлакларын, динебезне әзме күпме өйрәнеп, шушы гаиләләп шунда катнашсын. Чөнки менә икесе дә шәҗәрә булсынмы ул, Сөембикә иңнәре һәм сеңелләре булсынмы ул, берсендә дә бала үзе генә катнаша алмый. Әти, әни, әби, бабайлар катнашмаса. Шуңа күрә менә шушы гаилә конкурслары һәм гаиләләп алар шушында катнашсын, һәм гаиләләп әзерләнсеннәр. Шул ук шәҗәрәне әзерләгәндә дә, шул ук Сөембикә иңнәре һәм сеңелләре сорауларына әзерләгәндә дә гаиләләр белән әзерләнсеннәр. Һәм төп теләк шул, гаилә мәчете булгач, гаиләләр белән эшләргә. Рәхмәт, менә шулай ук шундый сүздә бар бит инде, җиде буын бабаңны белергә кирәк дип. Менә шушы шәҗәрәләрне өйрәнү, ул дини күзлектән караганда сез аңлатма биреп китсәгез иде, ни дәрәҗәдә кирәк ул, менә ни өчен җиде буын бабаңны дип әйткәннәр. Башка сан түгел, 6да түгел, 8дә түгел, менә җиде буын. Ни сәбәпле ул? Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям үз хадис шәрифләрендә әйткән: "Мен турит, әгәр дә кем бу дөньяда озын һәм хәерле, бәрәкәтле тормыш теләсә ди, менә һәрберебез бит монда утыручылар да, кемнәр менә онлайн карыйлар, һәрберебез без бу дөньяда яшәгәндә хәерле, бәрәкәтле һәм озын гомеребезне телибез. Шулай бит, балаларыбыз да бәхетле булсын, оныкларыбыз да, гаиләләребез дә, әгәр дә кем гаиләне кырмаган, гаиләләр дә, булачак гаиләләр дә бәхетле булсын дип, шул теләктән. Пәйгамбәребез әйтә, кем аны тели, бердән бер юл бар ди. Нинди? Шушы туганлык җипләрен саклагыз. Туганлык җипләрен саклагыз, аларны үзмәгез ди. Ягъни җәмәгать, шушы җиде әби бабайны менә сез эзләгәндә, мин җидене таба алмадым, архивтан әле җавап килмәгән, нишлек дип күңелегез төшмәсен. Ике буын таптыгыз икән, икене язып җибәрегез. Өчне таптыгыз икән, өчне язып җибәрегез. Һәм шушында җәмәгател муслимин бәрәкәте дә булыр. Мин менә мәҗлесләрдә дә катнашканда да, дәресләрдә дә укытканда да сораулар бирәм, менә кем җиде буынны белә дип. Кемдер кулны күтәрә, кемдер күтәрми. Бу безнең әби бабайларыбыз, бу безнең үткән заман. Шунда менә хәзерге вакытта бер туганнарны беләбезме? Беләбез инде, аралашабыз, кемдер талаша, кемдер талашмый. Ике туган абыйларны, туганнарны беләбезме? Беләбез. 3 буын кем белә, кем белми китте индеме? 4, 5, 6, 7 турында сорамыйбыз да. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ул үткән заман турында да әйткән, менә хәзерге вакыт турында да. Ягъни без туганнар белән аралашып, 2 туган, 3 туган, 5, 6, 7 буын туганнарыбыз белән дә без аралашып, хәтта белеп, кызым каралы, анда синең менә бусы бит 3 туган апаң, бу бит синең 4 туган сеңелең дип, менә без аны үз балаларыбызга калдырык. Шунда Алла бирсә, балаларыбыз да бәхете дә унашада булыр. Шул ук вакытта җәмәгател муслимин хәзер бит шушы менә цифровой вакыт. Аны бит Аллаһның рәхмәте белән хәзер телефон ачтың да, телефоннан да җыеп табып, телефоннан да шул ук архивларга запрос җибәреп була. Һәм шул ук телефоннан да туганнар белән минимум аралашып була бит. Менә шушыларын да үз балаларыбызга өйрәтик җәмәгать. Шунда Алла бирсә, Аллаһ Тәала безгә бәхетле, хәерле, уңышлы тормышларын бирер.
Әгәр дә юк, мин хәзрәт, мин конечно аралашам, менә мин беләм, 3 туганнарны да, 4 туганнарны да. Без менә хәзерге вакытта шушы цифровой форматка күчкәч, без әзрәк үзебезне алдый башладык. Елына бер тапкыр SMS җибәреп, сине туган көнең белән котлыйм дип әйтү, ул әле аралашуга туры килмидер. Менә аралашу ул шың менә ничек элек без үз әти әниләребезне искә алыйк, кашан шалтыратыр өчен алар телеграфка барып телеграм бирә иделәр. Шунда көтеп акырып ни хәлләр дип сорый иделәр. Бездә кисә сайын телефон, бездә шалтыратырга вакыт юк. Без SMS, WhatsApp җибәрәбез. Шул ук туганнарга барып кайтыр өчен вокзалга барып билетларын алып, барып аларда кунып, хәлләрен белеп, икенче көнне кайта иделәр. Бездә хәзер һәрберебездә машина киреп чыгарга вакытыбыз юк. Җәмәгать, без үзебезне алдамыйк һәм шуңа күрә менә шушы бәйгеләрдә шунарга тарты әзрәк үз туганнарын белсеннәр һәм Алла Тәала шушы безгә, татар гаиләләргә, безнең Татарстаныбызга, безнең Рәсәйебезгә бәрәкәт унышларын бирсен һәм халкыбыз чын бәрәкәттә унышта яшәсен һәм Алла Тәала дәүләтебезне төрле хәвеф-хәтерләрдән сакласын иде. Менә бу шәҗәрә бабаларны белү дигән әйбер менә дини шуны соравымда иде. Дини яктан караганда менә ни өчен белергә кирәк бабаларыңны? Шул хакта әйтсәгез иде, ни өчен нәрсә әйттегез? Үткән буынга түгел, хәзергене дә белү ул дини күзлектән караганда ни дәрәҗәдә әһәмияткә ия? Дин нәрсә дип әйтә бу хакта? Ну, ин беренчедән ул ваҗиб дәрәҗәсендә, чөнки менә хәзерге яшьләр арасында күп бәхәс бара. Киевгә чыккач ирнең фамилияны алыргамы, алмаскамы, әу башка менә төрле бәхәсле шушы нәсел белән бәйле мәсьәләләр ул безгә ваҗиб дәрәҗәсендә. Ягъни үз атаңны, үз бабайыңны, үз буыннарны белү ул безгә ваҗиб. Әгәр дә без аны белмибез һәм белергә тырышмыйбыз икән, без гынахны алырга мөмкинбез. Шуңа күрә ул белү ул безгә тиешле һәм ваҗиб. Шул ук вакытта менә ул икенче яктан, бер яктан белмәсәң гынах, икенче яктан белсәң, Алла Тәала шул сиңа, синең гаиләңә бәрәкәтен, унышын, озын тормышын бирә. Өченче як, менә һәрберебез елга бер тапкыр без Коръән ашларын, искә алу мәҗлесләрен уздырырга тырышабыз. Шушында җәмәгатьне Аллага шөкер хәзер кайбер гаиләләргә килгәч, алар язган рәвештә чыгаралар. Хәзрәт, менә бу безнең нәселебез, буыннарыбыз, менә дуга укыганда сез аларга атып дуа кыла аласызмы икән? Һәм без рәхәтләнеп шушыларга атап, ягъни исемләп дуа кылабыз. Ягъни менә шушы мәҗлис вакытында да шушы атап та безнең дуаларыбыз барып җитсен, Алла Тәала кабул итсен дип, аны без итсәк тан хәерлерәк. Әлбәттә, бөтен буыннарыма бир дип дуа кылсак та, ул да барып җитә. Ләкин атап әйтсәк тан хәерлерәк һәм безнең аныкларыбыз да, балаларыбыз да карале бу бабаемның бабае икән дип белерләр иде. Ягъни ул ваҗиб дәрәҗәсендә. Рәхмәт, шулай ук менә бу конкурсларны, бәйгеләрне оештыручылар белән дә таныштырып китсәгез иде, гаилә мәчетеннән тыш белүче башка оешмаларда катнашкан. Ин беренче ул Сөембикә әниләре һәм сеңелләре, Алла Тәала разый булсын, ул 21 ел дәвамында уздыралар ул Әлмира апа Адиятуллина. Сез аны белән бөтенегез таныш, чөнки ул да танылган журналистыбыз, хәзер олы яшьтә, Алла Тәала разый булсын, менә килә алмадылар, бик Алла Тәала иншалла юлларын бирсен, бәрәкәтләрен бирсен. Алар тырышып, ул шул ук яулык мәсьәләсеме, башкамы, алар менә бөтенесен шул безнең боевой әбиләребез гел алып бара иделәр. Һәм шулай ук аның дусты, алар гел бергә басып торалар, ул Сирина абыстай Шагимарданова. Алла Тәала алардан разый булсын, менә төп оештыручылар һәм шулай ук безнең АПМ РФ, ягъни шушы эшмәкәрләр союзы, Рәсәй союзы, алар ярдәме белән ул үтә, чөнки алар булмаса, ул бүләкләр дә булмас. Без бит муллалар алырга гына өйрәндек. Безгә бирү бик авыр бит инде ул теге. Нишләсәң, хәйре белән, шуңа күрә менә шушы эшмәкәрләр булмаса, ул 21 ел дәвамында үтмәс иде. Алла Тәала менә кемнәр шунарга хәйрен бирә, кемнәр бүләкләрен бирә, Алла Тәала һәрберсеннән разый булсын, савапларын бирсен. Ягъни яңадан ул Әлмира апа Адиятуллина, ул Сирина апа Шагимарданова һәм шушы безнең эшмәкәрләр союзы, АПМ РФ, Алла Тәала
һәрберсеннән разый булып, һәм безгә фән ягыннан, тарих ягыннан безнең галимнәребез ярдәм итә. Шул ук әгәр дә без нәселебез шәҗәрәсенә кайтсак, без үзебез генә аны да оештыра алмыйбыз. Әгәр дә архивлар, әгәр дә галимнәр, әгәр дә безгә фән академиялары башкалар ярдәм итмәсә, әлбәттә ул да узмас. Алла Тәгалә менә шул ук оештыручылар һәм шул ук ЗАГС, архив, башка безнең хөкүмәт вәкилләре, Алла Тәгалә һәрберсеннән разый булсын. Әлеге бәйгеләрне оештыруда иганәче буларак сезгә кемнәр ярдәм күрсәтте? Әлбәттә, менә ул яңадан шул ук АПМ РФ, Алла Тәгалә разый булсын, алар эшмәкәрләребез һәм кемнәр шушы союзга керәләр, алар ярдәм итүчеләр, алар ярдәм итәләр һәм кемнәр ярдәм итәргә тели, без һәрбер ярдәмгә риза һәм һәрбер ярдәмне кабул итәбез. Алла Тәгалә иншалла хәйре белән матур итеп уздырырга насыйп кылсын. Бу бәйгегә менә нәтиҗә 9 майда ясала. Бу ни сәбәпле шулай? Сез моны җиңү белән ничек бәйлисез? Чөнки бу бөтен ватан сугышы ул бер гаиләдә калмагандыр. Кемнең әти, әниләре, әби, бабайлары шушында катнашмады. Кайберләр кайталды, кайберләр кайталмады. Шәһид булып киттеләр бу дөньядан, урыннары җәннәттә булсын. Һәм ул безнең тарихыбыз, һәм шин менә иң якын безгә булган бабайларыбыз, алар бөтенесе анда катнашты. Һәм халкыбызга иң беренчедән шушы бабайларны барлау, икенчедән халкыбызга җиңелләрәк булсын табырга дип, һәм менә безнең тарихыбызда шундый бәйрәмнәрдән нинди бәйрәм бар икән, менә иң зур бәйрәмнәрдән әлбәттә ул 9 май. Әлбәттә ул нәкъ 9 майда булмас, чөнки 9 май без бөтенебез парадларда, без бөтенебез бессмертный полкларда катнашабыз. Менә шушы 9 май тирәсе без аны конкрет числоларын, вакытларын сезгә игълан итеп, халкыбызга иншаллах бүләкләрен һәм нәтиҗәләрен чыгарып бүләкләрен бирәчәкбез. Гаилә мәчетенең тагын нинди проектлары бар? Гаилә мәчете, гаилә исеме җисеменә туры килсен дип вак-вак проектларны алып барырга тырышабыз. Ул Алланың рәхмәте белән менә бик начар статистика бит. Алла сакласын, кашан безнең яшь гаиләләребез бер елда яшәмичә бер-берсенә талакларын бирәләр һәм гаиләләрне юкка чыгаралар һәм шушы булмасын дип без гаилә дәресләрен уздырырга тырышабыз. Ягъни кемнәр менә никахка языла, шушыларын алдан җыеп, аларга аңлатып, гаилә тәртипләрен, нәрсәләрен, кемнәр гаиләләрен корган, аларын да җыеп. Мәсәлән, шул ук вакытта бик менә мәчетебездә Аллаһның рәхмәте белән ул менә һәрберегезгә бирелгән бу гаиләне кору һәм саклау үзәге бездә эшли, Адәм белән Хава. Шушында без шушы гаиләләрне кырырга дип ярдәм итәбез. Монда Алсу ханым шушыны алып бара, Алла Тәгалә разый булсын, һәм бөтен анкеталарын анализ ясагач, безнең кызларыбыз да, җегетләребез дә әле гаиләне кырмаган 30 яшьтә. 30дан узган. Кызларга кирәк принц, гафу итәсез, аның ак Мерседесы булсын, ак самолеты булсын, ак коттеджы булсын. Җегетләргә кирәк яшь принцесса. Яшь принцесса. Һәм менә ул безнең яшьләребезгә шушы үзәк ашада, вагазлар ашада аңлатырга тырышабыз. Гаиләне кыра торган безнең ниятебез булырга тиеш. Әгәр дә без матди нәрсәләрне иң беренче урынга куябыз икән, Алла Тәгалә шушы малны бирүче дә алучы да. Берәр мизгел Алла сакласын, Алла Тәгалә шушы малларын алып куйса, шушы кызның матурлыгын алып куйса, нәрсә шуны белән гаилә бетәме? Юк дип, менә шушыларын без яшьләребезгә, яшь кырган гаиләне, булачак гаиләләргә без шушы мәсьәләләрен вагазларга тырышабыз. Шулай ук мәчетебездә без мәрхәмәтлек бүлмәсен, комната милосердия дип алып барабыз. Әлбәттә, аны күп мәчетләр без эшли торган, аерым әллә нәрсәләр башка мәчетләрдән аерым нәрсәләр эшләмибездер. Менә шул ук мәрхәмәтлек бүлмәсен ачтык. Мәрхәмәтлек бүлмәсе нәрсә ул? Ул менә һәрберебездә идә тулы шкаф кием. Кайберләрен без инде ничә ел кимибез, ташларга жаль.
Шушы киемнәрен без мәчеттә кабул итәбез, карыйбыз, тикшерәбез, нишләтәбез һәм аннары шушы бүлмәдә урнаштырып, мескен ятимнәр көн саен килеп, шушы киемнәрен алып китә алалар. Һәм гаҗәп җәмәгать көн саен кеше килә, көн саен. Менә кешеләр көн саен килә. Шулай ук безнең проектлардан берсе ул безнең мусульманнар газетасы. Без аны Алланың рәхмәте белән менә айлык газет формасында алып барырга тырышабыз. Шуңа күрә аны Илмиргә олы рәхмәтләр һәм аны Татарстан күләмендә язылып та була. Ул индексы P3131. Кемнәр тели язылыгыз шушында бөтен хәбәрләребез, сорауларыбыз, нинди конкурс оештырабыз, бөтен положение, бөтен нәрсә чыга. Мәчетебездә Алланың рәхмәте белән гаилә мәчете булгач, без бөтен буыннар белән эшләргә тырышабыз һәм шулай ук безнең мәктәпкә хатлы балаларга без дин таләпләрен, гомумән башка нәрсәләрен дә өйрәтергә тырышып, тәрбияле бала дип төркемне ачкан идек. Шунда да балалар шушында йөреп өйрәнәләр. Безнең мәчетебездә иң бәләкәй шәкертебезгә 3,5 яшь, иң олы шәкертебез безнең 90-дан өстә. Алла разый булсын, бер әби аяклары бик авырта, такси белән килә. Якын торса да таксистларга таныйлар, юк әби, рәхмәт, илтәм, куям дип киләләр, Алла разый булсын. Шуңа күрә гаилә мәчете булгач, гаиләдә нинди мәсьәлә чыкмасын, без аларга ярдәм итәргә тырышабыз. Килегез мәчетебезгә һәм без һәрберегезне күрергә бик шат булабыз. Хәзрәт, менә сез әйттегез бит, конкурс 21 ел уза. Менә шушы конкурсның нәтиҗәләрен, андагы җиңгән кешеләрнең исемнәрен кешеләр истә калдырсын өчен ничектер шуларны туплап бер ничек чыгару планлаштырмыйсызмы чыгаруны? Әлбәттә, менә мин монда безнең информацион партнерлар турында әйтергә оныттым. Алла разый булсын, иң беренче сезгә, Татар информга, Алла разый булсын. Сез булмасагыз, без бит мәчеттә манарага менеп тә күпме акырсаң, без конкурс оештырабыз дип, сез ярдәм итмәсәгез, ул бер нәрсә булмый. Шул ук вагазларда без бит вагазны 1-2-3 кешегә сөйләсәк, менә сезнең аша аны миллионлаган кеше ишетә. Миллионлаган кеше аның турында уйлый. Миллионлаган кеше, мәсәлән, шул ук үз нәселләрен барлап торыр, ала бирсә, шушы конкурсларга әзерләнер. Шуңа күрә олы рәхмәтләр сезгә, монда менә бөтен газет, журнал, кемнәр монда катнаша. Алла Тәала һәрберегездән разый булсын һәм һәрберегездә ала бирсә, мин сорар идем, сезнең оешмаларда, сезнең менә шушы информацион партнерларда шушы хәбәрләр чыксын һәм шушы балаларыбыз да, шушы гаиләләр дә карарлы, мине онытмадылар, мине дә искә алганнар дип шатлансын. Чөнки ул шуны белән без тарихын, шуны белән без киләчәген саклыйбыз һәм Алла Тәала шушында безгә ярдәмнәрен бирсен. Шуңа күрә олы рәхмәт сезгә, Татар информга. Алла Тәала разый булсын. Менә бу минем әйтү сорауым иде, менә конкурста элек җиңгән кешеләрнең исемнәрен ничектер теге туплап чыгару кызык булмасмы икән? Алар бит инде хәзер менә элек катнашкан кешеләргә алар 20 ел узып киткән, аларның бәлки үзләренә дә кызык булыр иде. Яхшы, мин менә шушы төп оештыручыларга, ул Эльмира апага, ул Сирина абыстайларга, мин аларга шушы тәкъдимен итәрмен һәм без Алла бирсә, шуны өчен менә ул бит хәзер ул менә шул Эльмира апа да, Сирина апа да сөйләгән, ул бит менә 21 ел элек искә менә санап алагыз. Әгәр дә шул вакытта балаларга 10 яшь булса, хәзер аларга 31 яшь, ягъни аларның балалары катнаша. Әгәр дә алар 15-18 яшьтә катнаштылар, бәлки хәзер аларның оныклары катнашадыр шушы конкурста. Менә шин ул бик кызык булыр иде һәм шуны барлап куйсак, мәсәлән, шул бәлки конкурс вакытында мин инде 2нче буын дип катнашам, мин инде 3нче буын дип катнашсалар, минемчә бу бик саваплы гамәл булыр иде иншалла. Бу безнең төп темабыз булмаса да, шуны сорыйсы килгән иде, сез үзегез менә телгә алдыгыз Адәм һәм Хава проекты турында. Менә сез яшь гаиләләр, сезгә яшь килә бит инде, яшь булмаганнар да киләдер. Менә сез ничек уйлыйсыз, менә бу аерылышуларның төп сәбәбе нәрсә һәм сез нинди теләкләр җиткерер идегез менә гаилә корырга теләгән яшьләргә, гаилә корганнарына да? Без үткән атнада менә шунарга багышлап шушы Адәм белән Хава түгәрәк стәл оештырдылар. Баштан мин курккан идем, халык килмәс дип. Аннары шушы тематик бик мөһим икән, бик актуаль, урында җитмәде. Шушы нишләп гаиләләрен кырмыйлар, гаиләләр таркала.
Һәм сәбәпләр әлбәттә бик күп. Аны бер менә шушы даруны эчсәң, синең гаилә таркалмый, менә балаларың да бәхетле була дип әйтеп булмый. Ләкин аның берничә сәбәбе бар дип уйлыйм. Чөнки менә шушы безнең бәләкәй тәҗрибә аркасында да иң беренче без әти, әни безнең балаларыбызның булачак никахы турында иң ахырдан без беләбез. Балаларыбыз инде ничә ел йөриләр, никахка әзерләнәләр, әйдә әле дип, шуннан соң гына безгә әти, әнигә инде кызыбызның кулын сорарга килгәч, улыбыз, әтием, менә мин кызны сайладым, менә бу минем булачак хатыным дип безнең янына китергәч, biz шуннан соң гына каралы улым үскән икән, каралы кызым үскән икән дип өйләндерергә кирәк дип, менә аны тагын яңадан тарихка кайтыйк. Менә шул ук шәҗәрә бәйгәсендә менә шушы инкыйлабка хәтле, революцияларга хәтле 100% аларга хатынын да, аларга ирен дә әти, әни иң беренче сайлаган. Алар карап, шушы нәселләрен карап, каралы аннары кызына күрсәтеп, каралы менә теге гаиләгә игътибар итәләр, анда шундый җигет бар, ничек уйлыйсың? Безгә хәтта бер-берсен күрмәделәр дип сөйләсәләр дә, яшьләр шул вакытта да, хәзер дә бик актив. Алар барыбер бер-берсен күргән инде анда. Яшьләр булса да кирип караганнар. Шуңа күрә ул теге бик бер-берсен күрмичә никахларын укыдылар дип әйтүләр дә ул теге 50-гә 50. Шушында менә әти, әни үз вазифасын үтәде. Ягъни үз балаларыбызга хатынны һәм ирне табу ул безнең әти, әниләрнең төп вазифа. Biz шушы вазифаны үтәмәгәч, шушы балаларыбыз бер-берсе үзе тапкач, biz бит үз балабызга начарлыкны теләмибез. Һәм шушы үз балабызның да холкын, үз балабызның да бөтен ничек үскән нәрсәләрне ярата, нәрсәләрне яратмый, нәрсәне сабыр итә, нәрсәне сабыр итми дип аны бездән яхшырак белүче юк. Һәм шуңа күрә безгә туры килми икән дип әйтүгә безнең кызыбыз һәм улыбыз аны ишетми һәм күрми. Алла Тәала Куръан китабында да әйтә: "Суммун букмун умюн фахум ла ярҗун." Алар ди күрмиләр дә, ишетмиләр дә. Чөнки ул сөйл мин яратам ди. Шушы борынна ис кергән. Шул беренче әти, әни, без әти, әни буларак үз балаларыбызга вазифасын үтик. Ул элек тә шушы сваха дип әйтәләр менә, шушылар элек тә булган иде. Хәзер дә алар бар. Әлбәттә, кая әти, әни мәсәлән безнең шу хатлы гаиләләрен белмибез, шуларга килик. Алар да безгә ярдәм итеп үз безнең балаларыбызга, оныкларыбызга тиешле парны сайларлар. Икенче җәмәгать, тагын безгә әти, әнигә кайту, без үз җигетләребезне әзрәк кызларча үстерәбез. Улым, юк, чыкма, карны чистартма, әтиң килгәч үзе чистартар. Юк, улым, давай заборны буяма, әти килгәч үзе буяр. Һәм башка балаларыбызны, җигетләребезне җигет итеп үстерик җәмә. Һәм кызларыбызны кыз дип үстерик. Менә шушында безнең гореф-гадәтебез бит никахларда кашан казны турап бирәләр, шушы кыйрыгын кемгә бирәләр? Әниләргә. Шулай бит. Бу әзрәк үпкәли торган гадәт. Ләкин ул бик мәгънәле. Әниләргә биргәч, булган нәрсә ди, хөрмәтле әни, менә бик әйтергә теләк булганда сез әзрәк утырып торыгыз. Теге груб әйтмиләр инде, йомшак әйтәбез бит, муллага бит груб итәргә ярамый. Статья. Шуңа күрә менә әти, әнигә тагын икенчесендә кайта, без үз балаларыбызны җигетне җигет итеп үстерик, кызыбызны кыз итеп үстерик. Һәм шул ук никахны укыгач, шушы кыйрыгын биргәч, менә күп гаиләләрнең юкка чыгу сәбәпчесе кем? Әни. Хәтта әни дип тә әйтеп булмый, теле. Бер әбидән сорыйлар бит, менә балаларың белән торасың, ничек сыясызмы бер өйгә? Үзем тә сыям ди, телем сыймый. Менә шуңа күрә хөрмәтле әниләр, бәхет сезнең телләрегездә, балаларның бәхете сезнең телләрегездә, шуны онытмый. Менә шушы һәм безнең яшьләргә әлбәттә ул сабырлык. Аны мисал итеп китерәбез, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең иң якын сахабәсе Абу Бакр радиллаһу анһу, ул авызында таш йөртә икән. Сәхабәләр сорыйлар, нәрсәгә син ташны йөртәсең? Менә ди, аны төкереп алганча җавап бирим микән, юк микән уйлый ди. Шуңа күрә менә кызларыбызга да, җигетләребезгә дә авызларына әзрәк конфет, теге таш булмаса да конфет кабып йөрсеннәр. Теге берсе әйткәндә икенчесе дәшмичә тору хәерлерәктер. Рәхмәт.
Сез менә әни кешеләргә шулай дип әйткәч, ничек кабул итәләр соң, үпкәләмиләрме? Аннары мин әзрәк майлап чыгарам. Нәрсәдән әйтәм, менә әниләр, сез үзегезне дә яшь вакытларны искә алыгыз. Сезгә дә әниләр нәрсәдер әйткәндер. Сезгә дә әниләрегез нәрсәдер бәйләнеп торгандыр. Ләкин сез бит аларны бик тыңламадыгыз. Менә хәзерге яшьләр дә нәкъ шундый. Менә хәзерге замана үзгәрә, әллә нәрсә Аллаһ Тәала әйтә, юк ди, вакыт ул нәкъ шундый ук вакыт. Нәкъ шундый ук һәм безгә вакытны ырышу ул гынах. Ягъни безгә вакытны ырышырга ярамый. Халыкта менә заманада шундый ук, халыкта шундый ук. Менә ничек шушы әнигә кем кызын биргән, улын өйләндергән, ничек яшь вакытында әнарга да әнисе ул кайнана бәйләнгән иде. Нәкъ шулай ук хәзердә ул бәйләнә. Менә шушы үзегезне дә әйтәм, искә алыгыз. Һәм бездә татар халкында шундый матур сүз бар, ул ярар дип. Шуңа күрә әниләр, әтиләр әйткәндә ярар дип әйтү. Ул юк та түгел, әйе дә түгел, һәм әниләр менә шушы ярарга үпкәләмәсен инде. Әйе. Әлеге сезнең Адәм белән Хава танышу үзәгендә танышып, гаилә корган яшьләрнең статистикасын алып барасызмы? Бүгенгә ул сан ничә, ниндирәк? Шуның турында әзерләнмичә килдек бит инде. Шуңа күрә мин статистиканы хәяттан әйтә алмам. Менә күптән генә түгел, в книгу рекордов Гиннесса киреп булмас микән дип уйлаган идем. Бер олы яшьтәге гаиләне кырдык. Һәм булар субханалла торсыннар инде, я Раббым, дуга кылдык. Нәрсәдән бик скоростной булдылар. Менә әбинең, бабайның анкетасы күптән инде бездә ята. Бу 70тән өстә бабай. Әби килгән. Үзе дә килмәгән, балалары, сеңелләре китергән. Ялып, әби инде шулай итегән, менә китерделәр бит, нишлим дип. Һәм шушы бер атна эчендә бер-берсенә ошаганнар, аларның бит хәзер характерлары да бар бит, 70 яшь. Нәрсәләре, таләпләре да бар, менә ничектер туры килделәр, укыдык. Я Раббым, яшәсеннәр, бәхетле булсыннар дип дуа кылдык. 70тән өстә дә кияүгә чыгалар һәм өйләнәләр, Аллаһ Тәала разый булсын. Яшьләр дә гомумән статистика ничә никахы булган, ничә булачак, аны менә хатırlayым, истәгенә калган 200гә якын анкетабыз бар. 200гә якын анкетабыз бар. Хәзер менә кемнәр әле өйләнмәгән. Кемнәр инде өйләнгән санын хатırламыйм, гафу. Бер әзерләнгәч аерым аның өчен инде Алсу ханымны сезгә китерәбез. Ул сезгә миннән дә күбрәк вагазны сөйләр инде. Кызларга өйләнергә кирәк дип. Алай булай өйләнмәгән кызлар утырса. Кияүгә чыкмаган. Кияүгә чыкмаган стафир. Без бит муллалар булгач шулай өйләнү турында уйлыйбыз инде. Тагын бер шундый сорау бирәс килгән иде сезгә, ни өчендер менә бу яучылык, сез әйттегез савап гамәл дип, әмма менә ни өчендер ул безнең татар халкы иҗатында ниндидер бер теге көлкеле күренеш итеп сурәтләнелә. Сез ничек уйлыйсыз моның сәбәбе нәрсәдә? Ул бит менә һәрбер эшкә ул да эш. Һәрбер эшкә төрле ният белән килергә була. Мәсәлән, кичә генә Instagramдан күрдем микән, берәү яза, әгәр дә син менә яраткан эшне сайласаң ди, син гомереңдә бер көн дә эшләмәссең ди. Син чөнки эшкә килдем дип килмисең, син җаныңны биреп эшлисең бит, тырышасың менә сез шикелле. Әгәр дә яратмаган эшне сайласаң, син ишен көн саен эшкә килгән шикелле эшләп, йөрләп, шуңа күрә элек тә хәзергә халык үзгәрмәгән. Вакыт теге әзрәк прогресс бар инде, менә интернет, телефон, микрофон, әллә нәрсә, ләкин халкыбызда шундый ук. Акча да халкыбызга кирәк, башка да нәрсә кирәк. Әгәр дә шушы күбрәк инде ханымнар бит, шин Аллаһ ризалыгы өчен аны эшли икән, яшьләргә ярдәм итим әле, бәхетле гаиләләр булсын әле дип, әлбәттә алар турында бер кеше дә элек тә, хәзер дә көлеп нәрсә әйтә алмас. Әгәр дә кем аны бизнес, да, менә хәзерге сүз инде бизнес итеп күрә икән, әйдә әле менә таныштырыйм, элек бит бездә гадәт бар иде нәрсә, күлмәк бирү, ул акча бит инде күлмәк бирү. Хәзер ул теге күпмедер акча алалар, төрле оешмалар төрлечә акча алалар. Әлбәттә, менә шушы әгәр дә кеше бизнес итеп аны хис итә икән, ул бизнеста була, ул аны белән байырга да мөмкин, һәм шунда әлбәттә ул ничек менә безнең элекке кешеләребез һәм хәзерге кешеләребез алар турында әлбәттә начар итеп әйтерләр һәм көлерләр. Аңлашылды. Сорауларыгыз бармы?
Рәхмәт итегез. Мәчеткә бит инде кешеләр ярдәм эзләп киләләр һәм сорауларның берсе мәчетнең социаль проектлары күптән түгел хәбәр ителгән иде. Мәчеттә балаларга массаж проекты бар турында. Алла разый булсын, бу бергә эшләнә торган проект безгә мөрәҗәгать белән чыктылар. Гаҗәп җәмәгать, гади кешеләр, әле намазын да белми, уразасын да белми, бу союз массажистов. Килделәр дә, хәзрәт, менә безнең шундый теләгебез бар ди, гарип балаларга без бушка массаж ясарга әзер ди. Баштан шикләнеп алдык, булар нәрсәдер телиләрдер, һәм үткән ел бер потокны уздырдык шулай күп кенә гарип балаларга, алар шушы массаж ясадылар, Алла разый булсын, һәм менә быел да 1 февральдән шушы гарип балаларга кемдә мөмкинлек юк массажга, түләүле массажга йөрергә, кемнең врач показаниялары бар, шуларга оештырган идек, һәм Алланың рәхмәте белән Алла разый булсын, шушы көн сайын 6, 7, 8, 10 массажист менә көн сайын сагат 2-дән алып 6-га хәтле көн сайын түгел, атнага 5 көн шушы балаларга массаж ясыйлар. Гаҗәп җәмәгатьтел муслимин. Менә карагыз, бер тиендә үзләренә сорамыйча, алмыйча, ул бит нәкъ шул ук вакытны башка җиргә барып, ул шул ук минималь анда кайдыр акчаны ала бит 1 сәгатенә. Ул монда килеп бушка ясыйлар. Алла разый булсын, мәчеткә килеп бушка ясыйлар. Бу 1 февральдән башланды, 2 атна барачак. Әлбәттә, анда инде хәзер язылып булмый, чөнки бөтенесе тулган. Ләкин киләчәк ул квартал сайын без аны дәвам итәргә телибез гаилә мәчетендә, һәм аны гаилә мәчете безгә чыгып, безнең анда ВКонтакте, телефон аша нәрсәләр аша язылып була. Әгәр дә күршедә шундый мескен гарип балалар бар икән, килсеннәр, катнашсыннар, һәм шушы гарип балалар булгач, менә аларның әти-әниләренә орден бирерлек. Чөнки шушы менә шундый ничкә генә әни үз баласын күтәреп мәчеткә китерә. Беренче тапкыр керәдер. Шунда без җәмәгать белән дә сөйләштек, чөнки анда яшьләр дә килә, кемнәр әйтәм, шундый әниләрен күргәч, сез шушы балаларын тартып алып үзегез ярдәм итегез. Китерегез, нишләтегез. Ул менә ул безгә дә, менә безгә муллаларга да, мәчеткә йөрүчеләргә дә үзенчә тәрбия. Кашан менә үз баланы ташламыйча, шушы бала йөри алмый, шушы бала сөйләшә алмый, шушы балаларны күргәч, ул җәмәгать өчен менә шушы әти-әниләре, шушы балаларның әти-әниләре, күбесенчә әниләре, алар баһадир. Алар баһадир, Алла разый булсын, аларга савапларын бирсен, я Рабб. Рәхмәт, сорауларыгыз бармы? Сорауларыгыз булмаса, biz matbuat konferensiyasini tamamlaymiz. Бик зур рәхмәт сезгә, Рөстәм хәзрәт. Сезгә Алла рәхмәтләр, Алла разый булсын.